Бу изге гамәлне Сөләймановлар хуҗалык оешкач ук башлап җибәрәләр. Узган елда 21 авылда оештырган идек ифтар мәҗлесләрен. Быел да улым Рәис белән сөйләшеп, традицияне бозмаска булдык, ди Әхтәм Сөләйманов. Сөләймановлар гаиләсе башлыгы Әхтәм Исмәгыйлевич туган авылы Чулпанда узган мәҗлестә ел да үзе катнаша. Халык белән якыннан сөйләшәбез инде, җыелышып, сөйләшеп, шундый бер үзенә бер төрле бер мәҗлес һәр елны уздырабыз, Аллага шөкер. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, киләсе елларда да барыбыз да исән-сау булып, шундый традицияләрне дәвам итәргә Аллаһы насыйп итсен. Рамазан аеның беренче көне азагына якынлашып килә. Чулпан авылы ир-егетләре мәчеткә, хатын-кызлар җирле мәктәпкә күмәк ахшам намазына ашыга. Көндәлек биш намазның берничәсен мәчеттә үк укырга күнеккән 99 яшьлек Каим ага да бүген ифтарга килгән. Уразаны яшьтән тотам, 1985 нче елдан бер көнне дә калдырганым юк, ди көр күңелле авыл агае. Уразаның беренче көнен Аллага шөкер, башладык, Аллаһы теләсә, җиңеп чыгарбыз дип ышанам әле мин бу елда. Әле бит йөз дә тулмаган әле. Аксакал тормышына шөкерана кыла, алты балам да сау-сәламәт, әле Чаллыда кунак булып кайттым, төп йорттагы балаларым да бик карыйлар үземне. Рамазан аеның һәр көнендә Аллаһтан илгә-көнгә тынычлык теләп дога кылам, ди ул. Һәр барчаларыбызга исәнлек, саулык, дөньяларның тынычлыгын, сугышларның булмавын телибез. Мул табыннар артында узган әлеге мәҗлес авылда яшәүче барлык халык өчен үзгә ямь, бердәмлек хисе бирде. Быел да биредә табыннар артында 150 ләп кеше җыелган иде. Бик күп кешеләр катнашалар, киләләр, җыелалар. Бик матур үтә ул мәҗлесләр безнең. Без Әхтәм Исмәгыйловичларга бик зур рәхмәтлебез. Талия апа мескен мәрхүмә бар иде бит инде, ул җитәкләп шулай йөри иде. Без аны инде бик сагынып искә алабыз. Вәгазь, әрвахлар рухына Коръән сүрәләре укылды, сәдакалар өләшенде, теләкләр теләнде. Шунысы сөенечле, өлкәннәр белән бергә яшьләр, хәтта балалар да бар иде. Гомумән, мәчет картлары авылда дингә яшьләрнең торган саен күбрәк тартылуына сөенеп туя алмый. Рамазан ае тулаем алганда саваплы һәм изге ай булып, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлам безгә һәр вакытының да васыятьләрен җиткерә. Һәрбер эшнең үз нәтиҗәсе булган кебек, ушбу айның да һәр ай вакыты безгә билгеле бер җимеш китерә. Чулпанлылар Әхтәм Сөләймановның җәмәгате мәрхүм Талия Мотыйгуллина кызын да искә алдылар. Бакыйлыкка күчүенә өч ел тула икән. Кешелекле һәм ярдәмчел, шундый чараларның төп инициаторы иде ул, ди аның турында Кәүсәр Шәйхуллина да. Алланың рәхмәте яусын, апам, апа да икесе дә бик зурладылар гомер буема. Особо рәис Әхтәмишка, рәискә племяннигыма телим. Исәнлек, саулык анарга, дәрәҗәдән дәрәҗәле хезмәтләр артын. Рәхмәтле бер Аллаһтан хәерле ярдәмнәр бир анарга. Әхтәм һәм Рәис Сөләймановлар мондый ифтар мәҗлесләрен Чулпанда гына түгел, Агроинвест идарәче компаниясе канаты астындагы хуҗалыклар территорияләрендә урнашкан барлык татар авылларында да уздыра. Бу үзенә күрә халык белән аралашу, сөйләшү, бер-берсенең хәлләрен белешү өчен яхшы мөмкинлек дип саный Әхтәм Сөләйманов. Резеда Гинеева, Илшат Мәхмүтов, Гөлназ Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре.